Qozan tank училищесі хәрби бурышын үтәгәндә һәлак булган егетләр истәлеге хәзер шушы аллеяда саклана. Яңа 11 сын. Иң беренчесе танылган хәрби Миңнегали Шайморатовныкы, тагын унысы аның дәвамчылары Чечня, Сирия, Украинадагы хәрби хәрәкәтләрдә катнашкан батырларныкы. Мы все понимаем. Я понимаю, как невыносимо тяжело сейчас женам, сыновьям, дочерям павших воинов, их родителям, которые воспитали достойных защитников Отечества. Армия киткен вакытта төшкән военкоматта төшкән фотосы. Калганнар инде менә үзегез күрәсез. Аларның грамоталары 22 яшендә. Герой России булып кайтты. Дамир Гыйлемханов хәрби операция башлангач Татарстаннан Россия герое исемен алган икенче егет. 2 Дамир, 2 батыр, 1 танк экипажында булалар. Каршыяк һөҗүменә батырларча каршылык күрсәтәләр. Шул бәрелештә аларның гомерләре өзелә. Дамир бик кичкәнә бик сабыр, бик ипле иде ул. Яни мин контракт буенча калырга уйлыйм. Звониларда алырга була дип, аннары үземне яхшы якта күрсәтермен. Казанга күчеп кайту мөмкинлеге дә була дип. Шулай итеп үзенә контракт белән калырга уйлыйм дип әйтте ул миңа. Яни син минем өчен горурланырсың дигәннәр. Дамир Гыйлемханов укыган 42-нче мәктәпкә аның исемен бирделәр. 7 мартка истәлек тактасын ачарга җыеналар. Ел дәвамында андый хәтер такталары республиканың берничә районында куелды. Татарстанда туып үскән 7 ир-егет махсус хәрби операция барышында Россия герое исеме алды. Аларның өчесе аңа һәлак булганнан соң лаек. Наш долг поддержать семьи, потерявшие родных, близких, любимых. Предлагаю создать специальный государственный фонд. Его задачей станет адресная, персональная помощь семьям погибших бойцов и ветеранам специальной военной операции. Ил җитәкчесе гаиләләрендә нинди генә борчу мәшәкать килеп чыкмасын, бу мәсьәләләр фонд аша тиз арада хәл ителергә тиеш диде. Медицина буенча да, образование буенча да ул ярдәм күрсәтү һәм бөтен спектрны без әйтәбез инде, һәм менә шушы бер тәрәзәдә һәм бюрократиясыз гына бөтен ярдәм, нинди дәүләттән ярдәм бар икән, шушыны күрсәтергә тиеш бу фонд. Создание фонда не снимает ответственности с других структур и уровней власти. Мы, как и прежде, военнослужащим и их семьям будем уделять самое пристальное внимание. Владимир Путин хәрби операциядә катнашучыларга даими отпуск ял булырга тиеш дип белдерде. Ярты елга бер тапкыр ким дигәндә 2 атна, юлны исәпкә алмыйча. 20 сентябрьдә киттем. Повестка килде дә үзе барып сельсоветка алды. Шуннан татып җибәрдек. Ил чакырды икән китте. Резида ханым улы инсафның исән-сау кайтуын зарыгып көтеп яши. 2-3 көнгә бер сөйләшеп торалар. Нормально дип әйтә инде. Нормально. Ашларым бар. Һәр кем өчен аерым, ил өчен уртак борчу. Ул өлешчә мобилизация буенча чакырылучыларның гаиләләрен генә түгел, гомумән битараф булмаган кешеләрне берләштерде. Фронт проходит сейчас через сердца миллионов наших людей. Здесь одинаково важен вклад каждого. И крупной компании, и предпринимателей. Но особенно трогают и вдохновляют, когда ситуация, когда люди со скромными доходами перечисляют часть своих сбережений, зарплат и пенсий. Такое единение дорогого стоит. Спасибо вам за эту искреннюю поддержку. Кемдер Лисичанскийга барып шәһәр халкын ашата, Итекчалыдан Рөстәм Гатин, икенчеләре үстеләге белән барып җимерелгән йортларны төзекләндерә. Шундый якташларыбызның берсе Илдар Гайсин бүген дә шунда. Өченчеләр безнең егетләр өчен буржуйка мишләр ясый, җылы оек башлар, кирәк-яраклар җибәрә. Республика авылларында бу ел эчендә без бик күп хәйрия мисалларын күрдек. Биектау, Апас, Яшелүзән, Зәй хатын-кызлары җыелып, хәрбиләргә җибәрергә дип хәтта токмаш кисәргә алынды. Менә Алан-Бәксәр авыл апалары бу ялларында шушы эшкә багышлады. Барлык хатын-кызлар да әйдә дигәнгә хәзер күтәрелергә генә торалар. Баштарак инде җылы киемнәрдә җыйдык. Менә хәзер инде үзебезнең солдатларыбызны яшьләре белән, итыкмашы белән сыйлыйсы килә. Мөмкин булса барып җитсә, исән-сау тәмләп ашасыннар дибез. Бик зур әйбер дә түгел инде. Аны кибеттән алып та илтеп була, әйме. Ләкин менә бу безнең андагы егетләребезгә и җылысы, әни назы илтер җиткерер өчен шушындай акциялар эшлибез инде. Мин үземдә булып хезмәт иттем армиядә. Мин яратам, менә бүген алсалар армиягә. Балаларның
ашатып торыр идем дим, алсалар. Спецоперация башлангач берләштерде бөтенебезне дә. Афганчы җегетләрне генә түгел, бөтен халыкны, даже әбиләр дә, бабайлар да үзенең пенсиясеннән булса да ничек тә булышырга тырыша. Менә балалар рисункалар, хатлар язып җибәрәләр. Ул бик булыша инде, тыл поддерживать иткәнлек белән. Бигрәк тә яшьләр арасында менә бу патриотик тәрбияне, үзеңнең илеңне сакларга кирәк икәнне аңлау, хисен уяту монсы да нык әһәмиятле. Үзенә күрә бер безне теге тетрәтеп алды дип әйтим соң инде. Ватанны саклаучылар көне уңаеннан оештырылган тантанада батырларның берничә буыны очрашты. Бөек Ватан сугышы ветераны экраннан мөрәҗәгать итте. Алгы сафтан иптәшләрен алып чыккан егетләр дәүләт бүләгенә ия булды. Безнең изге бурыч киләчәк буынны җиңүчеләр мисалында тәрбияләү, батырлар исемен мәңгеләштерү. Гөлназ Сайфетдинова, Рәмзил Гарипов, Ленар Хуҗи Әхмәтов, Яңа гасыр каналы.